ана шулай була ул. Ак тирмәләр тату булган ана шулай була ул. Ту-ту-ту-ди тәри татай гынайым. Ту-ту-ту-ди тәри татай гынайым. Хәтитә ту-ди тәри татай гынайым. Хәтитә ту-ди тәри татай гынайым. Вакыт еткәс алтынлана дала ердән кылганы, вакыт еткәс алтынлана дала ердән кылганы. Һәр бер ердә Даңгадана Башкортстан кызлары, һәр бер ердә Даңгадана Башкортстан кызлары. Ту-ту-ту-ди тәри татай гынайым. Ту-ту-ту-ди тәри татай гынайым. Хәтитә ту-ди тәри татай гынайым. Хәтитә ту-ди тәри татай гынайым. Аппақ итеп сәскә аткан быел сәскән буйдайым. Аппақ итеп сәскә аткан быел сәскән буйдайым. Аппақ итеп улым бул бергән бергә кызайым. Аппақ итеп улым бул бергән бергә кызайым. Ту-ту-ту-ди тәри татай гынайым. Ту-ту-ту-ди тәри татай гынайым. Хәтитә ту-ди тәри татай гынайым. Хәтитә ту-ди тәри татай гынайым. Ахарыктан гөлне һәйбәт койма басып көйергә. Ахарыктан гөлне һәйбәт койма басып көйергә. Курайсының көйе матур һикереп төшеп бөергә. Курайсының көйе матур һикереп төшеп бөергә. Ту-ту-ту-ди тәри татай гынайым. Ту-ту-ту-ди тәри татай гынайым. Хәтитә ту-ди тәри татай гынайым. Хәтитә ту-ди тәри татай гынайым. Башкирский фольклорный ансамбль «Актирмы». Ну, это было просто замечательно. И мне кажется, вот именно в таких ярких костюмах, именно с такими яркими голосами нужно встречать каждое утро. Гульсина Батрушина, руководитель этого ансамбля. Скажите, пожалуйста, это что что сейчас было? Это была песня какая-то про зиму, судя по всему, да? Это народная башкирская песня «Так-Махтар», что в переводе означает «частушки», «веселушки», шуточные плясовые песни. Ну, про что они были, эти частушки? Про дружбу, про любовь к жизни, с пожеланием всем добра, счастья. Отлично. Ну, вы можете тогда вот по-башкирски пожелать всем доброго утра? Как будет с добрым утром? Хайырлы иртә! Прелесть. Ура! Ну что ж, продолжим наш утренний эфир. Вернемся к вам после рекламы. Спасибо.